Марат абый, сәлем. Сіз радиода диджей, телевидениеда алып барушы булганчы. Әйдәгез әле шул чакларны искә алып, тапшыруыбызны сез башлап җибәрегез әле. Сез гадәттә ничек башлыйдыгыз? Минем радиога килеп утыргач, иң беренче куя торган входной җыр бар иде дип әйтегендә аны. Ул ситуацияга карап, ул я татарча, я рус телле җыр, я инглиз телендә яңгыраган җыр. Бу ситуацияга карап, безнең әйтик мәсәлән, тәртип буенча нинди материал хәзер яңгырарга тиеш. Әйтик мәсәлән, әнием минем радиога килеп җиткәнне белер өчен, эшне башлавымны белер өчен, мин Айдар абый Файзрахмановның «Ак болыт» дигән җырын куядырыйм. Ак болыт җыры яңгырый башлый икән, әнием аңлый, малай. Әйбәт кенә радиога барып җиткән, хәзер бу ак болыт җырыннан соң ул үзенең эшен башлап җибәрә. Рус теленә килгәндә инде ул свинцовый туман булырга мөмкин иде, чит ил музыкасына килгәндә ул я туфа биола, я гала булырга мөмкин иде. Марат абый, алайса каләпне башлаганда нинди җыр куяр идегез? Шундый мөмкинлек булган булса, мин үзем язган минем йөрәкне куяр идем. Әнием минем радиога килеп җиткәнне белер өчен, мин Айдар абый Файзрахмановның «Ак болыт» дигән җырын куядырыйм. Менә дөньяда көн сайын меңләгән альбом, миллионлаган релиз барлыкка килә. Бары тик 5% музыканы гына без үз гомеребез эчендә тыңлап бетерә алабыз. Яратмаган эшкә көн сайын эшкә йөрү ул бик зур газап. Радио төшкә керә, телевидение ни өчендер төшкә керми. Минем йөрәк, дөп-дөп йөрәк, байлардан ала терәк. Сәлем баршагызга да. Бүген бездә икеләтә кунак, чөнки аны күпләр әле хәзердән Нур Алиев буларак белә. Ә кунакта бездә Марат Шәйдуллин. Марат, сәлем. Сәлем. Марат Шәйдуллин. Җирдән дә, кышлар очкан биеклектән дә видео сурәтләр алучы режиссер, сәяхәтче. Мәсәлән, юлчы тапшыруын Маратның карашы аша карыйсыз сез. Күпләр аны атаклы диджей һәм телевидениеда алып баручы Нур Алиев буларак та белә. Озан Project-тагы җырлары бүген дә йөрәкне дер селкетә. Яхшы музыка тыңлыйсыгыз килсә, Маратның зәвыгына ышана аласыз. Аның музыка коллекциясенә күпләр кызыгырлык. Соңгы тапкыр син нәрсәгә сөендең? Соңгы тапкыр нәрсәгә сөендем. Соңгы тапкыр бүген иртә белән уянгач, яңадан матур кояшлы көнгә сөендем. Мин һәр көнне нәрсәгәдер сөенергә тырышам. Соңгы тапкыр кайчан кайда биедең? Соңгы тапкыр кичә кич белән кызыкай белән телевизор караган вакытта без матур гына заманча TikTok биюләрен биеп алдык. Соңгы тапкыр син тыңлаган һәм сиңа бик ошаган җыр. Монсы бик гади, соңгы көннәрдә мин бик рәхәтләнеп тыңлап йөрим Purple Disco Machine проектының Hypnotized исемле җыры. Ул 80нче еллар рухында иҗат ителгән. Аны белмәгән кеше чыннан да 80нче елларда язылган җырдыр бу дип уйларга мөмкин. Ләкин бу яңа свежий трек дип әйтик, һәм машинада мин аны еш кына көн сайын дигәндә беренче тапкыр тыңлыйм, чөнки ул мине бүгенге көндә ничектер менә шулай рухландыра, кәеф бирә, иртә белән чыгып киткәннән бирле һәм кич белән ара башлагач та ул җырны куеп алсаң, инде әлбәттә миңа бик рәхәт булып китә. Марат, син соңгы тапкыр менә барып, сиңа бик ошаган, бик исеңдә калган урын. Шулай бик катлаулы менә бу сорауга җавап бирергә, чөнки мин үземнең профессиям буенча берникадәр сәяхәтче дә. Шуңа күрә еш кына мин юлда, еш кына мин ниндидер кызыклы урыннарда булам. Шуңа күрә ниндидер бер урынны мин түгел әйтә алмыйм, ләкин менә бик истә калганы инде ул мөгаен Бухара, Самарканд якларында булып кайтудыр. Марат, рәхмәт. Хәзер сүзне яшьләргә бирәбез. Аларның да сиңа сораулары бар. Бик кызыклы. Марат абый,
Диджей булган чагыгызны сагынмыйсызмы? Бик сагынам, чөнки мин үземне чын мәгънәсендә радио кешесе һәм диджей буларак кабул итәм. Ул сер түгел инде минем радиодан киткәнемә хәзер тиздән 20 ел булса да, радио әле һаман да мине үзеннән җибәрми. Менә кичәге төнне генә мин яңадан үземнең радиода эшләп утырганымны төшемдә күрдем. Мондый төшләрне мин еш күрәм, елына берничә тапкыр. Шуңа күрә радио эше, диджейлык эше, клубларда чыгыш ясаулар, алар бүгенге көндә дә минем хәтердә саклана һәм өстәвенә әле еш кына төшемә дә кергәлиләр. Шуңа күрә мин күп нәрсәләр белән шөгыльләндем, ләкин мин үземне чын мәгънәсендә радио баш дип әйтер идем. Менә без Марат Шайдуллин дидек, Нур Алиев дидек, хәзер Маратның ни өчен Нур Алиев тәхәллүсен сайлаганын алдагы видеодан карап белербез. Якынча менә шушы урында Кол Шәриф мәчетеннән кала әле тагын бер таш мәчет булган, ул да булса Нур Али мәчете. Менә безнең артта Тайницкая башня, бу таштан ясалган манара бит инде. Аның урынында моңа кадәр Мурали, Нур Али манарасы булган. Без бит инде алып баручылар үзебезгә нинди дә булса псевдонимнар уйлап табырга тиешле. Һәм мин инде уйладым да, псевдоним инде ул теге килдере китле әйбер булмасын, аның барыбер нинди дә булса мәгънәсе булырга тиеш дигән уй белән үземә инде мин Нур Алиев дигән псевдонимны алдым. Марат абый, кайсы китапны укырга киңәш итер идегез? Кайсы китап сезгә тәэсир итте? Аяз абый Гыйләҗевнең китапларын укырга яратам. Һәм еш кына яңадан кайчандыр укылган әсәрләргә яңадан әйләнеп кайтам. Аның бик матур татар теле һәм Аяз абыйның язган әсәрләре бик кинематографичны дип әйтәсем килә. Шуңа күрә ул миңа аерым якын. Гыйләҗевләр гаиләсе белән Маратның аерым мөнәсәбәтләре бар. Нәкыяб аның укытучысы булган. Нәкыя Гыйләҗева. Аяз абый Гыйләҗевнең тормыш иптәше Нәкыя Гыйләҗева, ул минем мәктәптә татар теле укытучысы. Шуңа күрә гомумән Гыйләҗевләр гаиләсенә минем бик зур мәхәббәт йөрәк. Искәндәр абый укытучысы тагын. Искәндәр абый минем университеттагы укытучым, бу хак. Марат, менә китап дигәннән, алайса син безгә киңәш ит әле, менә 5 җырчымы, 5 төркемме, кемне тыңларга? Менә синең зәвык буенча. Мин бер юлы әйтик, мәсәлән, Антонио Вивальдины да тыңлый алам, Армин ван Бюренны да тыңлый алам, һәм безнең Зөлфәт Хәкимне дә бер тигез тыңлый алам. Чөнки алар минем колагыма бер тигез яхшы, бер тигез кәефле яталар. Менә рок музыкадан алайса, кемне алайда менә тәкъдим итер идең? Иң синең. Әлбәттә, алар күп группалар, жанрлар күп инде. Әмма бит мәсәлән, менә ишетәсе кирәк кемнеңдер нәкъ менә синнән. Тукта, кайсы төркемне әйтер икән әле дип менә тыңлап, менә кемне? Менә хәзер баштан гына мин Red Hot Chili Peppers дип әйтер идем, чөнки тәрәзә артында искитмәле күңелле һава торышы, кояшлы һава торышы һәм рок музыкада Red Hot Chili Peppers'тан да кояшлырак музыка юктыр дип уйлыйм. Инде монда Кайнар музыка, әйе. Инде ул караңгы салкын күзләргә керә башлагач, анда Placebo да булырга мөмкин, әйтик мәсәлән Расмус та булырга мөмкин, Pink Floyd һәм Black Sabbath да булырга мөмкин. Монсы инде күңел халәтенә кайтып кала дип уйлыйм мин, чөнки әйтик мәсәлән, бүген кояшлы көндә мин Red Hot-ларны тыңлыйм икән, яңгыр ява башлауга ни өчендер Аха яисә Dire Straits кебек төркемнәргә тарта башлый, ул бераз салмагырак, бераз меланхолик музыка инде ул. Шуңа күрә монда колактан гына түгел, күңел йөрәктән дә күп нәрсә тора дип әйтмәкче булам. Хәзер без синең белән бер уен уйнап алабыз. Сиңа 2 варианттан сайларга кирәк булачак. Тимерме, пыяламы?
Тимер. Театр мı, кино mu? İkisi de. İkisi de yaramıyor. Yarı bulgaç kino. Gitar mı, bayan mı? Gitar elbette. Et mi, meşe mi? Et. Uzbekistan mı, Kazakistan mı? Oo, ağır sırav. Uzbekistan bulsun. Yeşil mi, sarı mı? Yeşil. Gerçi ben bugün sonradan bulsam da. İtalya mı, Fransa mı? İtalya, elbette İtalya. Şiklavuk mu, jilek mi? Şiklavuk. Tramvay mı, trolleybus mu? Ну, tramvaylar hazır kimi baru sebeple eydəgiz tramvay bulsun. Splin mi, akvaryum mu? Akvaryum klasik grupa, lakin benim kulakka nişiktir Splin yakınaraq şekilde. Alternatif rock muzika Splin. Lady Gaga mı, Christina Aguilera mı? Aguilera. Paraşütten sekirүү mü, океан түбіне шуму mu? Gülçeşek, men indi havadan düşürü bilen şugullengeç, benim cevabım ayrım açık. Paraşütten de sekiremeyim değil mi? Elbette paraşüt. Mingan. İyi. Да, кроссовки мı, ботинки mi? Krasovki elbette. Мартин Скорсезе мı, Квентин Тарантино mu? Скорсезе. Софи Лорен мı, Моника Белуччи mı? Моника Белуччи, Италия ведь инде. Пастернак mı, Маяковский mı? Маяковский. Маяковский? Да, gerçi men rap muzikini yaratmasam da biguk tege benim muzika deb aytmasam da lakin Mayakovskiyni biz 30 yıllar rapper deb ayta olamiz ham u shunday qattiqina manchitirgan shoir bo'lgan. Shunga ko'ra aning ritmi menga o'xshaydi, shi'rlarindagi ritm menga ko'ngilga yota deb ayta olaman. Shunga ko'ra Mayakovskiy bo'lsin. Ярар, Марат, рәхмәт сиңа. Ә хәзер сезне блогерга бирәбез. Интернеттан килгән сорауларга күчәбез. Марат абый, интернеттен сізге мындай сұрау келді. Йылдызлыкларга ышана микән? Салават, мындай сұрауларны инде миңа еш бирделәр. Беләсеңме ничек? Йылдызлыкларга мин артык ышанып бетмим, чөнки мин үзем йылдызнама буенча Арслан, анда Арслан исеме астында язган сыйфатлар бик әз күләме генә миңа туры килә. Шулаймы ни? Нәрсә туры килми анда гадәттә яза торган? Ну, Арсланнарды бит инде шундый высокомерный, үз-үзен ярата торган, үз-үзен гел сыйпап тора торган, усал дип әйтәләр бит инде. Ну, әллә мин дөрес Арслан түгел, әллә йылдызлыкларга язылган сыйфатлар ничектер кәкре килеп чыккан. Туган көнегезгә нинди бүләк телисез? Әгәр дә мине туган көндә кемдә булса котлый икән, җылы сүз әйтә икән, игътибар бирә икән бу датага, мин шуның белән канәгать. Гәрчә туган көннәргә мин әйтик, мәсәлән, гаилә әгъзаларыннан шәп бүләкләр алсам да, иң истә калганы бер елны миңа тормыш иптәшем бүләк итте профессиональ телескоп. Һәм мин аның белән бүгенге көндә айга карап, айны фотога төшереп, шундый кызыклы эшләр белән шөгыльләнәм. Телескопны искә алдың, тагын берәр шундый бүләк булдымы? Кичкенә чакта бәлки шундый бик көтелгән. Минем әле хәзердә хәтердә миңа 7 яшь тулганда, ул вакытта инде мин җәйләрен авылда үткәрәдер идем, дәү әнием янында 16 август көнне, 16 август иртәсендә ул мишен ягып җибәреп, повидло пирогы пешерде һәм повидло өстенә Маратка 7 яшь дигән камырдан рәсемнәр төшергән иде. Менә ул ничектер бала чактан бик нык истә калган һәм хәтергә генә түгел, йөрәккә дә иңеп кергән бүләкләрнең берсе булып торадыр. Ул шуннан да кадерле әйберне мин гомумән күз алдына китерә алмыйм. Алар барысы да теге дөньяда булучылар, әби-бабайлар, дәвәниләр, якыннар барысы да исән булса, менә ул булыр иде бүләк. Ләкин ул кызганычка каршы мөмкин түгел.
абый, яраткан музыкагыз нинди? Ә сез ниндикегә ял итәсез? Менә дөньяда көн сайын меңләгән альбом, миллионлаган релиз барлыкка килә, дөньяга чыга. Һәм шушы дөнья музыка культурасы тудырган бары тик 5% музыканы гына без үз гомеребез эчендә тыңлап бетерә алабыз. Менә ул аяныч әйбер. Шушы 5% музыка эчендә әлбәттә күп жанрлар, күп музыка булырга мөмкин, ләкин әле 95% аның син гомереңдә дә ишетергә өлгермәгән музыка була. Менә бу әйбер мине күбрәк борчый. Музыка ул төрле булырга мөмкин. Музыка тыңлыйсың килмәгән шаклар буламы? Менә музыканы ишетә алмаган шакларың. Андый шаклар буладыр бик сирәк, ләкин андый шак барлыкка килү белән мин үзем җырлый башлыйм, үз-үземә. Марат музыкасыз яши алмыйм диде. Шуңа күрә без хәзер аңа музыка тыңлатабыз. Гауга Джуны Хабрадив Кашаповны. Менә бүгенге заман татар музыкасын тыңлап кара һәм синең фикерне ишетәсе килә. Кыскача гына үз фикереңне дә белдерерсең. Без хәзер ниндидер бер радио тапшыруда ди һәм безгә килгән монда музыка эксперты Марат Шәйдуллин. Тыңлыйбыз. Син бик зурлап җибәрдең инде. Бу бик рухландыра торган музыкам. Әйтик, заманча, башка төрле, ирекле музыка чыгуы ул әлбәттә мине бик шатландыра. Без менә сездә күптән түгел генә кунакта булган Альберт Шакиров белән татарлар яшәгән төрле төбәкләрдә йөрибез бит инде. Һәм без күп вакытны юлда үткәрәбез. Һәм шул исәптән татар альтернатив музыкасы әлбәттә безнең машинада яңгырый, без аның белән рухланабыз. Рәдифне тыңлыйбыз әлбәттә. Әлбәттә. Форсаттан файдаланып, мин егетләргә респект әйтәсем килә. Алар иҗатларын дәвам итсеннәр, чөнки ирекле музыка бүгенге көндә бик нык кирәк һәм гомумән татар халкының бүгенге халәтендә безгә бәлки менә нәкъ границалардан, чикләрдән чыгып, үзебезгә ничектер киңрәк карау җитми кебек. Алайса Джунны да җибәреп алыйк инде әзгенә Джуны төркемендә. Бик рәхәтләнеп. Миңа гомумән Джунның музыкага карата эксперименталь карашы ошый шактый эклектик материал аларның репертуарында һәм һәрвакыт Джуны төркеменнән ниндидер көтелмәгән элементлар, көтелмәгән яңгыраш өмет итәсең һәм көтәсең. Алар шуның белән кызыклы да, чөнки аларның бер-берсенә охшаш ике җыр юк. Марат, менә музыка дидек, әмма син бит хәзер менә видеога төшерү белән шөгыльләнәсең. Гомумән, кайчан һәм ничек кирип киттең син менә ул өлкәгә? Кинәт кенә. Видео белән мөнәсәбәтләр инде әлбәттә минем телевидение вакытыннан, телевидениедә эшләгән вакыттан барлыкка килде. Алдан мин эфирда алып баручы идем, аннан соң инде бераз кулга камера аласы килде, чөнки бу кызыклы процесс сөйләп кенә утыру түгел, үзеңә нәрсә дә булса табу, ниндидер күренешләрне сурәтләп калдыру. Инде бүгенге көнгә килгәндә, бүгенге көне минем әлбәттә ул күбрәк видео сәяхәтләр форматына туры килә дип әйтик инде. Мин федераль каналларның берсе белән хезмәттәшлек итәм, анда без ике travel шоу чыгарабыз. Һәм инде менә быелгы елдан башлап Альберт Шакиров белән без юлчы тапшыруын эшлибез Яңа гасыр каналында. Бу инде татарларның күмәкләшеп яшәгән төрле төбәкләренә сәяхәт, татар авыллары тарихын барлау. Бу чынлап та бик кызыклы әйбер, ул минем табигатыма туры килә. Менә каян өйрәндең син аны? Үзең өйрәндеңме менә бу нәрсәләрне? Квадрокоптерларны? Университет елларында клубларда мен диджей булып эшли башладым. Клубта шулай ук бик күп техника бит инде, диджейское оборудование. Ул вакытта әле без кассеталар чорнатадырык, дискларда трекларын табадырык. Шуңа күрә менә бу техникада кнопка арасында казыну ул чынлап та бик тәмле нәрсә иде. Телевидениега килгәч инде видеокамералар, студияда бит инде режиссерның зур пульты бар.
Тавыш режиссерының айрым зур пульты бар. Ул инде теге кызыксынучан кеше булмасаң, син керәсең дә алып барасың да чыгып китәсең. Ләкин мин үземне кызыксынучан кеше дип әйтәм. Шуңа күрә миңа режиссерский пульт та кызыклы иде, звук режиссерский пульт та кызыклы иде. Бу ничектер канга сеңгән әйбер һәм бүгенге көндә квадрокоптерларның төрле булуы, видеокамераларның төрле булуы, ул шулай ук бик кызык. Кнопкалар арасында, менюлар арасында актарынып утыру һәм техниканың теге яисә бу нечкәлекләрен сынап карау, аңлау, ул гаять кызыклы, күңелле әйбер. Марат абый, сезнең балаларыгыз зурма? Алар белән уртак телне җиңел табасызмы? Минем ике кыз, Аллага шөкер, Мәдинә һәм Нәргизә. Мәдинәгә 12 була, Нәргизәгә 6 яшь тулды. Әлбәттә, 12 яшьлек яшь үсмер белән бүгенге көндә ниндидер уртаклыклар табу кыенрак. Алар гомумән башка. Мин 12 яшьтә һәм минем кызым 12 яшьтә. Бу ике төрле кешеләр. 6 яшьлек кызым белән, Нәргизә белән әле без бик яхшы дуслар, бик күп уртак әйберләребез бар һәм бер-беребезсез яши алмыйбыз. Марат абый, үзеңнең юлыңны ничек сайларга, яшьләргә нинди киңәшләр бирер идегез? Китаптан алынган белем багаж, мәктәптә алынган белем багаж, әти-әнинең биргән киңәшләре ул шулай ук багаж. Инде менә мәктәпне тәмамлау алдыннан, соңгы 2-3 класста сез инде менә шушы белемгә, шушы тәҗрибәгә нигезләнеп, үзегезгә нинди дә булса юнәлеш сайлый аласыз. Ләкин минем очракта мин һәр вакыт әти-әнинең сүзен тыңладым, ләкин шул ук вакытта әле күңелне дә тыңладым. Миңа нәрсә белән шөгыльләнергә кызык булыр иде. Чөнки яратмаган эшкә көн саен эшкә йөрү ул бик зур газап, ул сезне эшегездән бетерәчәк. Шуңа күрә бу очракта инде мин күңелегезне дә, йөрәгегезне дә тыңларга киңәш итәм. Һәм бер эштән дә курыкмаска киңәш итәм. Әгәр дә бер өлкәдә барып чыкмый икән, икенчесенә кирип карагыз. Ләкин ул икенче өлкәдә күңелгә ята торган өлкә булырга тиеш дип уйлыйм мин. Менә шундый киңәш сезгә. Уңышлар. Рәхмәт, Марат, киңәшең өчен. Хәзер сезне блогерга бирәбез. Интернеттан килгән сораулар белән танышуыбызны дәвам итәбез. Ничә илдә булганың бар? Үзеңне кайсысында иң рәхәт һәм кайсысында кыен хис иттең? Минем коллекцияда бүгенге көндә 12 флаг. Әлбәттә, әле ул күп түгел. Яраткан илләр, һәрберсе кызыклы, аның күбесе дә әлбәттә кызыклы. Әйтеп киткән Үзбәкстаны да кызыклы. Һәрбер илдә ниндидер кызыклыклар табырга мөмкин. Әйтик, Тунис булса, ул Сахара чүле булырга мөмкин. Андагы көнбатыш, кояш баешы ул искитмәле әйбер. Бәлки андый кояшны бары тик Сахарада гына күрергә мөмкиндер. Әйтик, мәсәлән, шул күрше Алжир булсын, Марокко булсын, Тунис булсын, аның өчен барырга бармы мәгънә ул илләргә? Әлбәттә бар. Куба, әйтик, мәсәлән, ул гомумән безнең башка полушария. Анда башка һава, анда башка йолдызлар. Аның өчен барырга бармы мәгънә? Әлбәттә бар. Әйтик, менә Литва Вильнюсны алыйк. Вильнюс кызыклы шәһәр, бик борынгы шәһәр, анда күп нәрсәне карарга мөмкин, ләкин ул шапшак. Ул менә Баш кала дигән данлы исемне йөртә торган шәһәр дип әйтмәс идем мин аны. Гәрчә кызыклы урыннары күп булса да. Менә әйтик, Душанбе, Таҗикстанның баш каласы. Ул миңа бик нык ошады. Зур шәһәр, матур урамнар, киң проспектлар дип әйтик, ул күренеп тора, ул баш кала, ул бөтен нәрсә, анда гигантизм дигән әйбер дә бар бит инде да. Урамнарында йөргәндә мин анда булдым. Яз көне бөтен җирдә чәчәкләр ата,
агачлар чәчкәдә, куаклар чәчкәдә, чәчәкләр чәчкәдә һәм андагы исләр, андагы ничек дип әйтим, менә аромат, Көнчыгышның, Урта Азияның ароматы аермачык сизелеп тора. Шул ук әйбер әйтик, Самарканд, Бухарада мин анда тагын бер тапкыр барып килер идем, ләкин менә Ташкент үзе миңа бик ошап бетмәде. Шуңа күрә монда теге төгәл генә менә бу илгә мин точно барам, бу илгә точно барам дип әйтәсе килми. Гомумән үз гомеремдә җир шарында булган бөтен илләрдә була алсам, мин бик бәхетле кеше булыр идем. Марат, әгәр дә менә хәзер сиңа әйтсәләр, Марат, утыр самолетка, теләгән җиреңә кит дисәләр, кайсы илне сайлар идең? Гөлчәчәк, беләсеңме нәрсә? Әлеге дә баягы ситуациягә бәйле. Менә 2 көн элек миңа Төркиядән, Маниса шәһәреннән Төркия татары шалтыратты. Аның бабасы 19 гасырда моннан Бөгелмә ягыннан күчеп киткән. Аннан соң инде алар авылы белән, Бөгелмә районындагы авыллары белән Төркиягә барып урнашканнар. Менә син хәзер бу сорауны бирдең, һәм минем күңелемә менә шушы кеше һәм шушы төбәк килде. Бик рәхәтләнеп, самолетка утырып, Төркиягә, Маниса һәм Искишәһәр һәм Кутахига барасы иде, чөнки анда татар авыллары күп һәм анда яшәүче татарлар белән аралашып, аларның нәрсә белән сулаганнарын, гореф-гадәтләрен күреп кайтасы килә иде. Марат, син анда барып кына түгел, аны бөтенләй төшереп тә кайтырсың әле. Бирсен Ходай. Марат абый, сезгә тагын менә шундый кызык сорау килде. Телевидение төшкә керәме? Радио төшкә керә, телевидение ни өчендер төшкә керми. Белмим, ни алай, инде миңа радиода бик якын эш иде, һәм телевидениеда да мин бик рәхәтләнеп эшләдем. Ул шулай ук рәхәт эш иде. Марат абый, менә сез кемгә яисә нәрсәгә ышанасыз? Әлбәттә Ходай Тәгаләгә һәм үз көчләремә. Марат, сиңа тагын шундый сорау бирәсе килә. Нигәдер бүген шундый көн, минем шундый сорау бирә торган. Тормышның мәгънәсе нәрсәдә синеңчә? Зурдан алып әйткәндә инде тормышның мәгънәсе нәрсәдә? Һәр көнне ниндидер бер мәгънә белән үткәрү. Үзеңнән соң белемле һәм телле балалар калдыру. Әлбәттә, булай алганда инде тормышның мәгънәсе дөньяны ярату, тирә-юньдә булган кешеләрне ярату һәм хезмәттә булган кешеләрнең эш нәтиҗәләрен хөрмәт итү. Менә бу бәлки гади әйберләрдер. Һәм мәхәббәт белән тормышка карау, мәхәббәт белән балалар үстерү, гаилә якыннарың. Менә шул тормыш мәгънәсе. Рәхмәт, бик зур, Марат. Ә син җырлыйсыңмы хәзер? Мин җырлыйм машинада, мин җырлыйм, гафу итегез, душка кергәндә, мин җырлыйм кайвакыт монтажлап утырганда, яисә әйтик, мәсәлән, җиһазларны күккә күтәрергә әзерләгәндә. Була бит менә шундый көннәр, нәрсәгәдер эшкә барырга кирәк, нәрсәдер башкарырга кирәк, ә синең әле теге организм уянып бетмәгән. Андый вакытта инде минем йөрәк, дөп-дөп йөрәк, кайлардан ала терәк. Менә шул. Мин әйтмәкче генә, әйдә, минем йөрәкне булса да җырлап алыйк инде дип әйтмәкче идем, җырлап та бирдең. Рәхмәт, Марат, шундый җылы булды, рәхәт булды, бөтенләй сизелмәде дә. Әле сөйләшә башламадык та кебек, чынлап та. Игътибарыгыз өчен сезгә дә бик зур рәхмәт. Калет тапшыру бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Марат абый, бик шәп бер алып баручы буласы килә. Сездән шуны гына сорыйм инде, аудиторияның игътибарын ничек тотып калырга һәм ничек популяр булырга? Үзегезнең тәҗрибәгез белән бүлешеп, берничә лайфхак әйтегез әле. Әйе, телерейтинглар буенча мин эшләгән тапшыру беренче каналның время тапшыруына һәм Якубовичның поле чудесына гына оттырадыр. Без рейтинглар буенча кайчандыр 3нче урында торадыр Татарстан буенча. Һәр вакыт тамашачы булсынмы ул, тыңлаучы булсынмы радиода, син эшкерсез булырга тиеш. Ясалмалык булырга тиеш түгел. Әгәр дә син эшкерсез икән, әгәр дә син кешеләр белән эшкерсез, ачык күңел белән сөйләшәсең икән, һичшиксез
тыңлаучылар, тамашачылар сиңа игътибар итәчәк һәм сине үз итәчәкләр. Ә менә яратырлармы, яратмаслармы, популяр буласыңмы, юкмы? Бу инде күп әйберләрдән тора, аеруча бүгенге көндә медийность дигән әйбер бар, бераз акча сарыф итү дигән әйбер бар. Аның нечкәлекләре күп. Ләкин менә микрофон артында утыручы шәхес булыр өчен иң беренче эчкерсез булырга тиешсең син. Киңәшләрегез өчен зур рәхмәт, Марат абый. Уңышлар үзегезгә.